Тапшыруыбызга килгән алдагы кытлау сәламнәрен барлап, матур бәйрәм иртәсен без Пенза өлкәсе Евлашево бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Бадамшин Әнвәр Дәүләт Шаулына багышларбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул уңайдан бар якыннары бергә җыелып, аңа иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерәчәкләр. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Мәрьям Рызвановна язган. Бүген бу тормышта чын ир-ат исемен аклап чыга алган сөекле тормыш юлдашым. Үрнәккә куярлык әткәебез, Газиз бабакаебыз күркәм юбилеен билгеләп үтә. Сөекле тормыш иптәшем тумышы белән Олы Труев авылыннан. Гади авыл баласы булып үсеп, тырыш һәм булдыклы тормыш иптәшем күпчелек гомерен төзүчелеккә, колхозда эшләүгә багышлады. Якыным турында никадәр генә җылы сүзләр сөйләсәм дә аз булыр. Без яшьлек кушылганда ук бик җитди һәм тырыш булып күрсәтте. Гаилә башлыгы буларак ул тыйнак, кирәк чакта кырыс һәм ышанычлы да булды. Татлы балаларыбыз тугач, ул алар өчен чын әти булды. Бар эштә дә аларга үрнәк. Бер генә көндә тынгы белми яшәгән якыныбыз артында без гомер буе ышанычлы кыя артында булганда яшәдек. Шуңа өебезне дә булдырдык, балаларыбызны да олы тормышка бастыра алдык. Бүгенге көндә инде кадерле оныкларыбызның яраткан әби-бабалары булып яшибез. Үзебездән читтә яшәгән балалар кунакка кайтуын сагынып көтәбез. Оныклары кайткач бабалары яныннан китмичә, аңа бар эштә дә ярдәм итеп, аның белән бергә йөриләр. Кадерлем, рәхмәт сиңа, миңа хатын-кыз бәхете бүләк иткәнең өчен. Раббым, барлык оныкларыбыз кайырылмасын. Бәхетле булып, бала оныклар казанышларына сөенеп, озак яши әле. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Күзләрендә чын мәхәббәт күреп, сине генә ихлас яраттым. Күңелемә килеп кирдең дә син, җирдә икәнлегем оныттым. Синең өчен генә яшим хәзер, йөрәгемне үзеңә урладым. Йылмайдың да, миңа серле генә хыялыма китеп югалдым. Бердән-берем минем, җан сөйгәнем, бул янымда җылы кояшым. Бу сөюдән Ходай айырмасын, син тормышта бәхет юлдашым. Хөрмәтле Әнвәр Дәүләтшевич, без дә сезне матур юбилеегыз белән ихлас котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Сандугач түгел карлугачта, минем өчен бәхет кошы син. Юк күкләргә түгел, юк бүтәнгә түгел, йөрәгемә туры ачтың син. Бәхет кошым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымны берү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмы җилләрен дә сынмасын, сынмасын. Сайра әйдә кунып, күңелемә тулып, бар дөньяга аксын моңнарың. Син сайрап торганда, син янда булганда, рәхәт минем гомер юлларым. Бәхет кошым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымны берү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмы җилләрен дә сынмасын, сынмасын. Тормышыгыз, булсын үз кышыгыз,
Сөйіп тирәгені дә сайрарлық Яшәге сөйенеп Үтмәсін ғымырлар сарғайып Бәхет құшым менің мұңлы сандуашым Мұң жырларыны беру тынмасын Үзліп яратғаным назлы қанатlarım Язмы жиләріні дә сынмасын Бәхет құшым менің мұңлы сандуашым Мұң жырларыны беру тынмасын Үзліп яратғаным назлы қанатlarım Язмы жиләріні дә сынмасын Әнвәр Дәвләтша улы Бадамшинны олы юбилейы белән чын күңелдән улы Али Әнвәрович, килене Равилә Усмановна, оныклары Марат, Ренат һәм Вика да котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Малай кеше өчен тормышта олы өлге булып билгеле әти кеше тора. Менә мин дә әткәемнең чын яраткан улы булып үстем. Бар эшен дә аның сокланып күзәттем. Аның һәр хәрәкәтен кабатларга тырыштым дигәндәй. Бар сүзен дә колак салып ихлас килеш тыңладым. Бүген инде мин үзем гаилә башлыгы булсам да, аның киңәшләрен тыңлап эш кылам. Без бик горурланабыз әтиебез белән. Син әтибезнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең. Туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син балаларыбызга да ягымлы дәвәти. Кадерлебез, котлыйбыз сине чын күңелдән туган көнең белән. Телибез сиңа әнкәебез белән бергә озын, тигез гомер итәргә. Әткәй-әнкәй исән чакта без бәхетле булырбыз. Улыгаеп җиткәч тә без бары сабый калырбыз. Аллаһыдан якыныбыз сиңа саулык сорыйбыз. Синең хакта һәр чак бары җылы итеп уйлыйбыз. Бәйрәмнәрең котлы булсын, матур көзләр булганда. Балаларың барын онытма, авыр чаклар булганда. Хөрмәтле Әнвәр Дәвләтшевич, бар изге теләкләр дә чынга ашсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә сезнең өчен яңгыратабыз. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы чын күңелдән, якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен.
Башка яшәп кыйынып Син ышаныч терәк безгә әткәй Без яшибез сиңа сыйынып Котлы булсын әткәй туган көнең Юлларыңа гөлләр сибелсен Гомерләрең кадер хөрмәтләргә Бәхет шатлыкларга күмелсен Котлы булсын әткәй туган көнең Юлларыңа гөлләр сибелсен Гомерләрең кадер хөрмәтләргә Бәхет шатлыкларга күмелсен Гомерләрең кадер хөрмәтләргә Бәхет шатлыкларга күмелсен Бәхет шатлыкларга күмелсен Дәвам итеп, хөрмәтле юбиляр, кызыгыз Рамазанова Гүзәл Әнвәровна, киявегез Гаяз Аббасович, оныкларыгыз Лилия һәм Фатыма, Мәдинә, кода-кодагыларыгыз язган котлау хатында укып китәмен. Кышлар оясында ни күрде шуны эшли диләр. Нинди ояда үстеләр, шундый итеп үз ояларында кыралар диләр. Безнең әткәй белән әнкәй гомере буе кулга кул тотынып, бар авырлыкларны да җиңеп чыгып, үрнәк гаилә нинди булырга тиеш икәнен бар дус туган, танышларга да күрсәттеләр дияргә кирәк. Безнең өчен алар олы үлге булдылар. Әти-әниебез бар көчләрен, бөтен гомерләрен безгә, балаларга багышлап укытырга да, тормышка басарга да ярдәм иттеләр. Без гомер буе аларның ярдәме белән яшәдек тә, яшибез дә. Бүген дә без хәер Фатихадан башка эш башламыйбыз. Булса да була инде ул олы хәрефтән шәхесләр. Борылып әткәй артыңа кара әле. Никадәр киң, озын юл калган анда. Күрәсеңме? Бу синең горур килеш үткән гомерең, матур узган елларың. Безнең кадерле кешебезгә 65 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Әтиебез бер генә көндә тик тормый. Әле һаман да үзе яраткан һөнәрендә эшләп безгә ярдәм итә. Ансыз безнең шәшүдә, урак өстедә узмый дигәндәй. Шатланышып без гел туган өебезгә кайтабыз. Чөнки әти безне мунча ягып, әниебез табын кырып, җылы кочакларын җәеп каршы алалар. Бу ыззак булса иде әле, кадерлеләребез. Барысы өчен дә рәхмәт әйтеп яратабыз дип әйтәсебез килә. Гырурланып сокланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүен. Сиңа охшап, үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине, әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң әле, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Хөрмәтле Әнвәр Дәүләтшевич, бала оныкларыгыз сезне туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрендә тыңларга чакыралар. Кадерле кешем
шундый булган өчен ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бу яным, әни белән бергә, гел бергә. Синең яшәү көчең бик озакка җитсен, син яклаучым, минем саклаучым, иң кадерле кешем син генә әтием, хәвефләрсез булсын тормышым. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бу яным, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый